бик кыйын, чөнки мин икенче районга чыга да алмыйм. Казанның Эмирхан урамы Регина Султанова аның бу ягында яши, әтеге ягында кибетләр, шуңа җир өсте кичү аша йөрергә туры килә. Дус кызларым садикка алып барганда үзләренең балаларын бик кыйын санкалар белән дә менергә, коляска белән дә менергә. Лифт белән менерләр иде дә бит ул эшләми, эшләгән көне була, әмма ул туктый һәм яшь ана күкрәк баласы белән аның эчендә кала. Ул авария хезмәтен чакырта, механик килә, әмма ярдәм итә алмый, шуңа коткаручыларны чакырталар. Дежурная смена спасателей. Коткаручылар 15 минуттан килеп җитә. Икенче каттан баскыч төшереп 30 яшьлек хатын-кыз һәм аның 1 яшьлек баласын чыгаралар. Шәһәрдә лифтларны карап, төзекләндереп торучы махсус оешма бар. Аның җитәкчелеге бүген әлеге хәлгә бәя бирде. Дело в том, что произошла такая внештатная ситуация. Эш шунда, бу көнне платформаны төшерергә тиешле механизмны ача торган йозакта ачкыч сынып калган. Шуңа күрә безнең механик лифтны җитештерүче завод тарафыннан каралган механизмны кабызып, аны төшерә алмаган. Фатих Әмирхан урамындагы әлеге җир өсте лифтында гадәттән тыш хәл инде узган атнада ук килеп чыккан иде. Бу хәлләргә 5 көн узды, әмма ул күргәнегезчә һаманда эшләми. Бер качан да күргәнем юк аның лифт белән кемдә булса файдаланганын. Белмим инде даже аның эшләгәне юк, каян эшләсен ул. Ни өчен 5 көн дәвамында төзәтә алмаганнар? Юлның икенче ягындагы лифт белән дә шундый хәл. Төймәләре яна, ишеге ачылмый. Гомумән бүген башкаладагы 52 платформаның ни сәбәпле 42-се генә эшли? Андрей Алехин әйтүенчә, Әмирхандагысы платформа эленеп торучы кабель өзелү сәбәпле эшләми. Димәк, аның иске булуы үз ролен уйнаган. Өстәвенә быел кулланылыш вакыты чыга. Өченче сәбәп тә бар – вандалларның ватуы. 90% из всех случаев простоев это вандализм. Лифтлар туктап тору очракларының 90% вандаллыкка бәйле, халыкның шәһәр милкенә карашын ачар. Әйтик, подъезд лифтларын әле яшәүчеләр булса да карап тора. Буларны күзәтүче юк бит. Менә бу кадрларда яшьләр ишекне кайыра, андагы камераларны вата. Бу лифтларга хезмәт күрсәтү өчен ел сайын миллионлаган сум акча тотыла. Әйтик, 2018 елда 1 миллион 300 мең сумлык тендер үткәрелә. 2019да 23 миллион сумлык. Бу акчага 10 яңа платформа куела. Узган ел 42 миллион сумлык эш башкарыла. Анда вандаларга каршы торырлык итеп пыяла, ишекләр алыштырыла, әмма аларда да проблема бар. Лифтларның эшен тәэмин итү өчен хәзер акча чыганаклары эзләнә. Запас частьләрнең бәяләрен карап торабыз. Алар кыйммәт, республикага кайтару вакыты озак. Шулай ук валюта курсы арту сәбәпле хакы үзгәреп тора. Инженерлар әлеге лифтларга яраклы Россия материалларын да эзли. Лифтларның тиз сафтан чыгуының тагын бер сәбәбе итеп, аннан инвалидларның, балалы аналарның гына түгел, теләгән һәр кешенең йөрүен атыйлар. Рания Абдрахманова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.